أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бер вакытны бер хатын-кыз бер авыр хәлгә җитә. Акчалары да булмый инде, ашарларында ашарларына да юк. Хәзер инде ул бер фикер килә, радиога шалтырата һәм үз вакыйгасын, үз хәяты турында сөйләп, халыкка, кешеләргә мураҗаат итеп, ярдәм сорый. Машинада барган бер бай кеше шул анын мураҗаатын ишетә. Һәм үз секретарен чакырып, акча бирә, ризык бирә һәм әйтә: "Менә шул хатын кызга бар, шуны бир, ә менә кем бирде дип сораса, шайтан бирде дип әйт." Шул вакытны шул секретарь бара да, акча ала, ризык ала, шул хатын-кыз янына килә дә, бөтенесен тапшыра. Теге хатын-кыз борыла да китә башлый. Теге әйтә, әй, тукта әле, син кем бирде икәнлеген сорамыйсың мәллә, ди. Ә миңа ди ул мөһим түгел, чөнки Аллаһ Тәгалә кушканда анарга шайтан да итагать итә, ди. Аллаһ Субхану ва Тааля кушканда анарга шайтан да итагать итә ди. Шуңа, шуңа күрә кем бирде икәнлеген миңа мөһим түгел. Аллаһ Субхану ва Тааля Куръани Кәримдә шундый сүзләр әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма мин даббатин фил арди илля аля Аллаһи ризкуха ва я'ламу мустақарраха ва мустауда'аха. Җир өстендә бер җан иясе дә юк, Иллә Аллаһ өстендә анын ризыгы. Аллаһ аларның кайда икәнлеген һәм саклау урыннарын белүче. 11 сүрә 6 аят. Нинди генә җан иясе булмасын, хәтта микроблар булсын, анын ризыгы Аллаһ Тәгалә өстендә. Анарга ризык бирә Аллаһ Субхану ва Тааля. Башка зат түгел. Аллаһ Субхану ва Тааля. Шуңа күрә әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә ризык бирә икән, без үз-үзебезне башка кешеләр арасында түбәнсетергә тиеш түгелбез. Без бөтенебез фәкать Аллаһ Субхану ва Тааляның коллары гына. Әлбәттә, безде безгә йөкләнгән мәсьүлиятләрне эшләребездә үтибез, хөрмәтлибез. Түбәнсетү дигән сүз, түбәнсетмибез дигән сүз ул теге, все, мин сине санамын дигән сүз түгел, юк. Иманлы кеше хөрмәтли, үз вазыйфасын үти, ләкин үзен түбәнсетми. Чөнки ризыкны бит Аллаһ Тәгалә бирә. Бу кешедән ризыгын көтәсең, Аллаһ Тәгалә башка яктан ризык бирергә мөмкин. Бүгенге көндә яшьләребез бик ашыгалар. Акча кирәк дип бик ашыгалар. Телевизор карап, төрле кинолар карап, акча кирәк дип бүген булдырам дип сез булдыра алмадыгыз, булдыра алмадыгыз, без булдырабыз дип тырышалар, тырышалар, Алла сакласын, харам юлларга кереп китәләр. Наркотик юлларына кереп китәләр. Төрле нинди закладлар эшли башлыйлар. Ни өчен? Ашыгалар. Акча кирәк дип ашыгалар. Шундый бер әйтем бар. Карык, карак ашыкмыйча иткән булса иде, ашыкмыйча сабыр иткән булса иде, ул урлаган әйбере анарга хәләл юлы белән килер иде. Менә бүгенге көндә, мәсәлән, әйтик, сандык бар. Шул сандыкта безгә бүгенге көндә язган ризыгыбыз, мәсәлән, ике афлисон булсын. Без шуны аңларга тиешбез, менә шул ике афлисоннан күбрәк без ала алмыйбыз. Нинди белән дә юл, юл белән барма, хәләл юл белән барсан да, харам юл белән барсан да, менә бу ике афлисоннан күбрәк ала алмыйсың. Шуңа күрә ул яшьләребез дә әгәр дә шул Аллаһ тыйган рәнҗеткеч юлдан барса, ул аңларга тиеш. Ничек кенә син кыланма, барыбер күбрәк Аллаһ тел язганнан алмыйсың. Әгәр дә ул сиңа язган булмаса, ул синнән китә, сиңа килми дә ул. Ул сиңа килми дә. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр безгә насыйп икән, нәрсәгә Аллаһ тыйган юл белән, юл, юл белән ризык эзләргә? Бит Аллаһ, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хадисендә әйтә: "Ла тастабдиу ризка фа иннаху лам якун абдун лиямут хатта яблуаху ахиру ризкихи ва хуа лах." Ризыкны ашыктырмагыз. Чөнки бер җан иясе дә үз ризыгын алып бетермичә бу дөньядан китмәс. Фәәҗмилу фи талаб әхзил халали ау таркил харам. Рөхсәт, шуңа күрә мураҗәгатьтә әдәпле булыгыз. Хәләл булган нәрсәне алыгыз һәм харамнан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва фис самаи ризкукум ва ма туадун." Күктә ризыгыгыз ди, һәм сезгә вәгъдә ителгәне дә 51 сүрә 22 аят. Монда галимнәр аңлаталар. Бер яктан Аллаһ субхану ва тааля күп очракларда яңгыр турында сөйләгәндә ризык дип атый аны. Чөнки, әлбәттә, без аны сизмибез. Ни өчен? Чөнки монда Татарстанда яңгыр булмаса, Америкада яңгыр була. Ә менә әгәр дә бөтен җир шар өстендә яңгыр булмаса, нишләрбез микән? Ризык та булмас. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күп очракларда яңгырны ризык дип атый. Башка галимнәрнең фикере, фикерләре, алар әйтәләр, ягъни ризык турында кешегә аның ризыгы турында карар күктә карар ителә икән. Димәк, әгәр дә минем ризыгым турында карар күктә булса, Анда бик күккә кешеләр менеп, ул карарны үзгәртә алмыйлар. Шуңа күрә без тынычланып, үз вазыйфаны үтәп, харам юлга кермичә, хәләл юл белән ризык табырга тиешбез. Бер галимнән сорау бирделәр, ди, каян син ашыйсың, ди. Ул әйтә, Аллаһның хәзинәсеннән, ди. Нәрсә, ди, ул сиңа күктән мәллә ипине бирә дигәч, теге галим әйтә, Әгәр дә җирдән бирмәгән булса, күктән төшерер ул аны, ди. Шунда да аптырап тормады җәмәгать. Бер вакытта бер кеше хәзер Мәккәдә булды бит инде хәзер. Хаҗда булганнан соң виза хаҗга керү, Мәккәгә кергәне бар моның. Хәзер бу Израильгә кереп бара бит инде виза алырга. Хәзер теге офицер карый да монарга, бу Мәккәдә булган, все, виза куймыйм ди. Ну теге әйтә, ну димәк Аллаһ Тәгалә язган ди теге. Теге ачуы чыгып офицерның, ничек Аллаһ Тәгалә сиңа язган, монда без карар итәбез, паспорт алды, виза куйды. Теге әйтә, ну Аллаһ Тәгалә язган димәк шулай. Күрәсезме, җәмәгать, бөтенесе Аллаһ Субхану ва Тәгалә кулында. Шуңа күрә Аллаһ әлбәттә ризык бирүче. Ләкин монда бик зур хикмәт бар. Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә анарга хәерле булган дәрәҗәдә ризыгын бирә. Хәерле булган дәрәҗәдә. Бер бай кешедән ризыгын алыр иде дә, аның диненә зыян килер иде бик зур. Бер, бер мескен кешегә малын арттырып бирер иде, ә ул мескеннең диненә зарар китергән булган булыр иде бәлки. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән ризыгын кешегә бирә. Шуның турында онытмаска кирәк. Бер галим янына шулай ук мөрәҗәгать итеп әйтәләр, син ни өчен ди шундый тыныч йөреп йөрисең син? Теге җавап бирде. «Э, мин минем ризыгымны беркем дә ала алмас икәнлеген белдем ди һәм тынычландым. Һәм минем эшемне миннән башка бер кеше дә эшләми икәнлеген белдем, шунда да үз эшемне үти башладым да тынычландым. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһыдан ризык. Гөнаһ кылып, җинаять кылмаска кирәк. Кеше үтерүдән, бала үтерүдән дә ерак булырга кирәк. Әлбәттә, гаиләдә булганда баланы планлаштырырга була. Ләкин әгәр дә хатын-кыз инде узды икән балага, баланы тудырырга кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ла тактулу ауладакум хашьята имлак. Мескенлектән куркып үз балаларыгызны үтермәгез ди. Нахну нарзукухум ва iyyakum. Без аларны да, сезне дә туендырырбыз ди. Инна катлахум кана хитан кабира. Хакыйкатьтә аларны үтерү зур гөнаһ. Җәмәгать, Тәҗрибәгә карасак, бала туган саен гаиләдә ризык кимеми. Гаиләдә ризык арта. Ничек инде мин Жигульдә йөрдем бит, хәзер дә Жигульдә йөрим. Әлбәттә. Димәк, ризыгың артты. Әгәр дә Жигульне сатып, АКга утырган булсаң, шул вакытта әйтер идек, бәлки ризык кимегәндер. Ләкин син шундый ук дәрәҗәдә калдың түгелме соң? Ә монда тагын бер авыз өстәлде, тагын бер бала өстәлде. Димәк, анарга ризык аерым килде дигән сүз. Шуңа күрә гөнаһ кылмас, кылма. Баланы үтермә. Ризык дип әмерләребезне дә үтәргә тиешбез, калдырмаска тиешбез. Кайбер чакларда әйтәсең, кеше әйдә, намазга бас инде. Нинди намаз инде ди? Эшләргә кирәк бит, балаларны туйдырырга кирәк ди. Эшләп акча эшләргә кирәк ди. Балаларны туйдырырга кирәк. Әнә вакыт булганда, шул вакытта намазны үтәрмен ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва'мур ахлака бис-салати вастабир алейха. Ла нас'алука ризкан нахну нарзукук. Үз гаиләне намазга укырга куш. Үз гаиләңә намаз укырга куш. Һәм үзең дә сабырлык белән аны үтә. Без ризык сорамыйбыз. Без ризыкландырабыз, ди Аллаһ Субхану ва Тааля Таһа сүрәсендә 132 нче аять. Тегеннәргә намаз укы дигәч, ризык ди. Бәйрәм итә башлаганда ризык дисен, Аллаһ та ризыкны бирә ди теге. Намаз укырга дигәч ризык ди, ә бәйрәм итергә дигәч, ул Аллаһ Тәгалә бирә ди ризыкны. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману, эй иман китергән бәндәләр, ла тулһикум амвалукум ва ла ауладакум ан ва ла ауладукум ан зикриллаһ. Эй иман китергән бәндәләр, сезнең малларыгыз, сезнең балаларыгыз Аллаһыны искә алудан аермасыннар. Алай эшләгәннәр хәсрәттә булачаклар. 63 нче сүрә, 9 нчы аять. Үзебезнең ризыгыбызны ипи булсынмы, һава булсынмы, су булсынмы, граммга хәтлек алып бетерәбез, җәмәгать. Шуның турында онытмаска кирәк. Сәбәп кенә кыл. Бөтенләй ашап бетермичә бу дөньядан китмибез. Бит әгәр дә балаларыбызны, эшләребезне Аллаһыдан өстән куя башласак, ә кем безгә аяклар, куллар бирүче? Аллаһ. Ризык дигәндә без күп очракларда акча гына дип әйтәбез. Өй, машина, юк, җәмәгать, алай түгел. Ризык дигән нәрсә, ул аякларың, кулларың да синең. Ул күзләрең дә, чәчләрең дә, яшьлегең дә. Ул мәхәббәт тә, ул белем дә, ягъни нәрсә белән кеше яши, шул бөтенесе ризык дип атала. Физик рәвештә булсынмы ул, рухи яктан булсынмы ул. Шуңа күрә ислам дине ризык дигәч, Ул бөтен объектив хәлдә аның турында сөйли. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый матур сүзләр әйтә. Кеше үзенең кеше үзенең үлемнән шикелле ризыгыннан да кача башласа, аңа карамастан үлеме килгән кебек үзен аның ризыгы да килеп җитә. Үлемнән ничек качасың? Шулай ризыктан кача башласаң, барыбер синең ризыгың сиңа үлем килгән шикелле шулай килеп җитә. Кайгырма, сәбәп кенә кыл һәм хәләл юл белән кара ризыгыңны. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсә иде, үзебезгә хәләл ашап, Аллаһ Тәгалә әйткәнне үтәп яшәп, бу дөньяда да киләчәктә дә тынычлык белән яшәргә. Субханaka Аллахума бихамдик ла илаһа илля ант валлаху самиуд дуа. Альхамдулилля, альхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فأهل الوفاء كلام